Исәнмесез? Сез Татарстан 24 каналында полиглот тапшыруын карыйсыз. Сезнең белән мин, Гөлүсә Сынгатуллина. Бүгенге тапшыруда бәрәңге һәм бетте сүзләренең килеп чыгышлары турында сөйләшербез. Бәрәңгене халыкта икенче икмәк дип юкка гына атамыйлар. Ул иң авыр вакытларда, сугыш елларында кешеләрне ачлыктан коткарган. Бүгенге көндә дә йомры гәүдәле табыннардан төшмәүче тәмле ризык. Хуҗабикәләр аннан нәрсә генә пешерми бит. Әбиләребез дә өстәл янына утырган сайын Аллаһы Тәгалә ипи белән бәрәңгедән айырмасын дип дуга кылалар. Бәрәңге алу вакыты муллык чыры, үзенә күрә бер мәшәкатьле дә, күңелле дә мизгел. Әйе, бәрәңгене барыбыз да ярата. Аның турында шигырьләр дә, җырлар да язылган. Йодрык кадәрле, йомры гәүдәле, ак тәнле, ах тәмле, бигрәк тәмле бәрәңге дигән җырны ишетмәгән кеше бик сирәктер. Экраннар аша тагын бер җырны тыңлап битик. Балачакның якты хатирәсе, яңара һәрбер көздә, яңара һәрбер көздә, тәгәрәткән бәрәңге аша, тәгәрәп үстек бездә. Көндәлек тормышта еш кулланыла торган бәрәңге сүзнең килеп чыгышы турында без ниләр беләбез соң? Аның килеп чыгышы турында ике фараз бар. Беренчесе дә, икенчесе дә урта гасырларга барып тоташа. Гадәттә, татарлар безнең илдә үсмәгән җимешкә аның кайсы яктан, кайсы илдән, кайсы халыктан килүенә карап атама биргәннәр. Әйтик, Әчтерхан чикләвеген сәүдәгәрләр Идел буендагы халыкларга Әстерханнан алып менеп сата торган булганнар. Һәм Әстерханнан килгән җимеш булгач, ул Әчтерхан чикләвеге булырга тиеш дигәннәр. Урысларда ул җимеш Грециядән китерелә торган булган. Һәм урыслар аңа грецкий орех дип исем кушканнар. Әйтик, Төркиядә карабыдай игелми. Аны Арнауттан, ягъни Албаниядән китертәләр. Һәм бу орлык Арнаут тарысы дип атала. Кукуруз Төркиягә Мисырдан китертелгән. Һәм төрекләр бу ризыкны Мисыр бугдай дип атаганнар. Бәрәңгене күп халыклар бер төрлерәк атый. Үзбәкләр кәртөшкә, башкортлар кара туп, урыслар картофель, картошка, төрекләр батат, чуашлар җир алмасы диләр. Әмма татарлар бу ризыкка үзенчәлекле атама тапканнар. Бәрәңге алдагы фаразга ышансак, таныш булмаган ризыкның исеме каян килгәненә бәйле булган. Урта гасырларда Европа илләренең барысы да түрк татарлар аңлавынча фрәнк илләре булган. Фрәнк иленнән килгән ризыкны фрәңге, бәрәңге дип атаулары бер дә гаҗәп түгел. Икенче фараз Сигизмунд Герберштейнның бер китабында язылган. Тәрҗемәченең бутавы аркасындамы, әллә Герберштейнга сөйләгән кешенең ялгышуы сәбәплеме, әллә илче сөйләүчене ялгыш төшенгәнгәме, Герберштейн бәрән сүзе белән бәрәңге сүзен дөрес аңламаган, һәм ул шулай язып та калдырган. Герберштейнга сөйләүче әйтә, татарлар ниндидер түгәрәк орлыкны җиргә күмәләрдә, һәм бу орлык бәрәнгә охшаган җимеш бирә. Әнә шул бәрәнне суеп, тиресен салдырып, башлык итеп кияләр. Бар бәрәңге, бар бәрән тиресеннән тегелгән бүрек. Күренеп тора ки, тәрҗемәче бәрән белән бәрәңгене бутаган. Бәрәңге сүзе Мари-Эл Республикасындагы татар авылы бәрәңгедән таралган дигән фикер дә игътибарга лаеклы. Бу авыл исеме шундагы зур гына Параньга елгасы исеменнән. Бетте сүзнең килеп чыгышы гүзәл бер маҗара. Тугандаш халыкларыбыз тәмам дип сөйли, яза. Без тәмамны да чит итмибез. Беттене дә бик еш кулланабыз. Бетелде сүзе кайчандыр язылды мәгънәсендә йөргән. Бетде, язды, бителде, язылды. Тарихта сакланып калган хатларда, ярлыкларда язмаларның иң азагында бителде фәлән елның, фәлән айының, фәлән көнендә, фәлән кеше битде дип куелган була. Әнә шушы битде сүзе бетдегә үрелгән. Шулай итеп, бетде сүзе тәмамның игъзәге булып киткән. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Бүгенге тапшыру сезнең өчен кызыклы һәм файдалы булгандыр дип ышанып калабыз. Мин Гөлүсә Сынгатуллина, сезнең белән сау булашам. Очрашуларга кадәр.